Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көн теләп калабыз. Гыйлем таратуда, рухи тәрбия бирүдә һәм милли гореф-гадәтләребезне саклап калуда дин галимнәре, ишан һәм имамнарның хезмәтләре гомер-гомергә зур булган. Алар арасында танылган дин эшлеклесе, галим, мәгърифәтче Нургали Хәсән улы Хәсәнов 19 гасырның икенче яртысы, 20 гасыр башында яшәгән иң күренекле вәкилләрнең берсе. Аның киң кырлы тормышын, иҗади мирасын өйрәнү максатыннан тарихчы, педагог Рәшид Әмишев рус телендә татарский богослов Нургали Хәсәнов дип исемле хезмәт әзерләгән. Бүген ул студиябызга Төркиядән килгән кунак белән килде. Әйдәгез аларны сәламләбез. Исәнмесез? Хәерле иртә, хөрмәтле кунаклар. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Bizler bik şad, hayırlı günler olsun. Teşekkür ederiz. Әйе, менә Төркиядән килгән кунагыбыз да юктан гына килмәде, чөнки Нургали ага Хәсәнов үз заманында Госманлы империясы җитәкчесе, мөселманнарның танылган хәлифе Солтан Габделхамид II белән очрашуга лаек була. Бу турыда без әле бераз соңрак сөйләрбез. Хәзер Рәшид әфәнде, Нургали ага Хәсәновның шушы бай иҗади мирасы турында һәм гомумән безнең тамашачыларыбызга аңлатып китегезче, кем булган ул Нургали Хәсәнов? Нургали Хәсәнов татар халкының мәшһүр дин әһле, ишан мәгърифәтчесе. Бу күркәм шәхес узак еллар, 30 елдан артык Буа шәһәрендә мәдрәсә белән җитәкләгән. Шунда шул төбәктә ул дин өчен, мәгърифәт өчен зур хезмәтләр куйган. Бик күп имамнар, шәкертләр, күркәм татарның зыялыларын әзерләп чыгарган. Шулай ук ул дини әсәрләр язып калдырган һәм шул җирлектәге теге дини гомумән халыкның тынычлыгы өчен, тәртипле, матур яшәү өчен шуңа күп хезмәтләрен куйган, рухи яктан тәрбияләгән аларны. Хәсәнов Нургали Хәсән улы 1852 елның 8 ноябрендә Казан губернасының Тәтеш өязе Морзалар авылында, хәзерге Апас районы, затлы дин әһелләре гаиләсендә дөньяга килә. Ислам мәгърифе өлкәсендәге югары казанышлары һәм халык белән уңышлы эшләгәне өчен Нургали Хәсәновка төрле дәүләт бүләкләре бирелгән. 1897 елның декабрендә император Николай II-дән тырышлык өчен көмеш, 1905 елда алтын медаль, шулай ук 1906 елны мөселманнарның хәлифе, төрек солтаны Габделхамид II-дән беренче дәрәҗәле Османлы мөселман дөньясының иң югары ордены белән бүләк алган ул. Рәшид әфәнде, нәрсә этәрде сезне нәкъ менә аның иҗатын өйрәнергә? Яш чагында мин үзем Буа шәһәрендә үстем һәм шуңа да инде ул тарихлар миңа кызык иде. Өлкән кешеләр ул тарихларны сөйлиләр иде. И мәктәптә укыган елларда шул тарих белән кызыксынып китеп, аннан педуниверситетка тарих факультетына кереп, шунда инде диплом эшләрен язганда шул Буа тарихын язырга булдым инде диплом эш итеп. Шунда эшләгәндә шушы Нургали Хәсәновның хакында мәгълүматлар килеп чыкты, архивларда табылды. Аның турында кызыклы шундый материаллар һәм шуларны инде әкренләп туплый, менә 15 ел эчендә инде шактый бай мирас тупланып, Алланың рәхмәте белән шушы Казан федераль университетында докторантурада укыганда инде диссертация белән яңа параллель шушы эшне дә эшләдем инде. И шулай итеп хәзер зур бер китап формасына кереп, шушы Буа районы җитәкчесе Ранис Камалдинов аны инде бастырып та чыгарга ярдәм итте. Һәм шулай Буа якташлык җәмгыяте дип искәртеп әйттек, Алар да үзләре эшләр кертәләр. Шуңа да инде менә Аллаһка шөкер шушы мондый зур ылпат шәхесе без булганлыгы күрсәтеп үзек. Тамашачыларыбызга да менә шушындый хезмәт ул. Әйе. Бу Алланың рәхмәте булды инде шулай килеп чыгуы, шундый бөтен җай чыгуы, шулай материаллар табуы, бу бик күтмәгән шундый кызыклы хәл инде. Бу еллар дәвамында шул җыйган хезмәтнең нәтиҗәсе инде, Аллаһка шөкер. Рәхмәт. Кемнәр шушы эштә ярдәм кулы суздылар инде. Шулай Казан федераль университеты халыкара мөнәсәбәтләр институтында Рамил Хайруддинов ул тоже үзенең өлешен кертте. Ул башлаган ил хезмәтне миңа тулысынча әйтеп язып китап формасына китерергә Аллаһка шөкер насыйп булган иде. Шуңа да бик канәгать, шатлыклы мизгелләр безнең өчен.
шушы галим 2022 елны хәзер инде халыкка таныла. Ул Нургали Хасанов, Алимҗан Баруди, Шаһабуддин Мәрҗани, Риза Фахретдиннар янәшәсендә булган шундый бер зур алпас шәхес. Совет елларында гына онытылды. Ул кеше сәясәткә бәйле инде. Хәзер менә Аллаһка шөкер, яңа заманда тарихчыларның теге эзләнүе нәтиҗәсендә менә ул хәзер килеп чыкты. Аның исеме кире кайтарылды дип әйтергә кирәк. Аллаһка шөкер. Шул уңайда менә документаль фильм да чыкты. Татарский богослов Нургали Хасанов дигән брошюралар менә русча татарча чыкты. И шулай ук 10 сентябрь көнне үткәрелде Буада зур халыкара конференция. Анда инде шушы алимнәр Казаннан килделәр. Төрле шул төбәктә яшәүче күренекле шәхесләр җыелып, шушы Нургали Хасановны халыкка таныттылды. Аллаһка шөкер, шушы районыбыз җитәкчеләре үз эшләрен шушы хезмәткә куйдылар, чөнки мондый герой кирәк районга да, и гомумән татар халкына да геройлар кирәк. Алар тәрбияли халыкны, алар үрнәгендә шундый күркәм шәхесләр тагын киләчәктә туа. Шуңа Бик яхшы. Без әле Нургали Хасановның эшчәнлегенә әйләнеп кайтырбыз. Хәзер менә без инде берничә кат әйттек, Төркиядә дә бит менә фактларга күз салсак, чынлап та Нургали Хасанов үз заманында Госманлы империясы җитәкчесе Габделхамид II белән аралашкан кеше. Бу Төркия солтаны һәм хәтта менә шушы фактларны күздә тотып, менә мондый төрек телендә китап та бастырылып чыккан. Һәм аның авторы бүген безнең студиябызның кунагы. Сөйләп китегезче, менә сез бу фактларны кайдан алдыгыз? Нәрсә илһамландырды сезне шулай ук инде Нургали Хасанов турында китап бастырырга? Ben Tatar mirasıyla 1990'lı yıllarda tanıştım. Musa Carullah Bigiyev'in bir kitabı vesilesiyle. Ondan sonra burada çok büyük bir medeniyet olduğunu, Kazan Hanlığı ve Altın Orda devletinden bu yana çok parlak bir medeniyete sahip olduklarını anladım ve burayı araştırmaya başladım. Rızaettin bin Fahrettin'in biyografisini yazdım. 2 kitabını tercüme ettim Türkiye Türkçesine. Bilahare Abdullah Bubi ile Yusuf Akçura'dan da birer eser tercüme ettim. Daha sonra Daniyar Gülmüddinov kardeşimiz vesilesiyle onun gönderdiği dijital kitaplar içerisinde Nurali bin Hasan'ın El-Avatiful Hamiyediye isimli seyahatnamesini gördüm. Arkasından 58 yıl asırda Cevelen isimli Tatarca bir özeti aynı seyahatnamenin. O ikisini hazırladım. Onu hazırlarken biyografisini de yazayım dedim. Çok teşekkür ederim Daniyar kardeşime, Raşit Beylere. Bana çok malzemeler gönderdiler buradan. Ben Osmanlı arşivinden olsun, Rusça kaynaklardan olsun bulabildiklerimi değerlendirerek bir biyografide kaleme aldım. Böylece bir tür ortak bir yayın çıkmış oldu. Aynı zamanda yani aynı dönemde Rusya ile Türkiye arasında bu şekilde tanışmış oldum. Yani daha önce Nurali bin Hasan'ın ismini bilmiyordum. Bu vesileyle öğrenmiş oldum. Tercüme etseniz. Безнең галимебез әйтә, ул татар мирасы белән кызыксына башлады, һәм шөгыльләнә башлады 90-нчы елларда. Беренче китап ул Муса Джарулла Бигиевның танылган татар дин галиме булган. Ул аны тәрҗемә иткән. Аннан соң Ризадин Фахретдинның 2 китабын тәрҗемә иткән. Аннан Абдулла Буби һәм Юсуф Акчураның берничә китап сәяхәтнамәләр чыгарды. Менә шулай итеп әкрен генә кереп, татар тематикасына, Татарстанда зур бай мәдәниятле халык яши икән аңлый башлады һәм тирән шушы тематикага казына башлады һәм китаплар яза башлады. Һәм аннан соң менә шушы 4-5 авторлардан соң Нургали бин Хасанның сәяхәтнамәгә тап булды. Аннан соң аны кызыксына башлады. Менә бу китапның 150 бит ул аның биографиясе, димәк ул салыгына аны өйрәнгән. И менә бу 2 сәяхәтнамә Нургали бин Хасанның шушы китапка кергән тагын.
Әйе. Аны шунысына искәртеп әйтергә кирәк, Нургали Хасанов үз гомерендә бик күп шәкертләр тәрбияләгәндә шәхес бит. Менә аларның да исемнәрен атап үтсәк Рәшит әфәнде. Шуннан да Нургали Хасанов шушы татар халкының күркәм бик күп шәхесләрен әзерләп чыгарган. Беренче чиратта инде имамнар, хәзрәтләр, мәдрәсәләрдә хезмәт итүчеләр ул чор өчен инде бик актуаль булган, чөнки ул чорда татарлар дини халык, бик шундый чын динне тотып яшәүче халык булган. Шушы шәкертләр арасында бик шундый зыялы кешеләр бар. Мәсәлән, Дәүләт Думасы депутаты һәм безнең тарихчыбыз мәшһүр Хади Атласый, шулай ук икенче бер депутат Абдулла Нәҗметдинов, шулай ук язучылар Зариф Бәшири, Гомәр Тулумбай, Шакир Мөхәммәдов, Ярулла Валиев һәм шундый башка шәхесләр. Шулай ук танылган дин галиме ул чор өчен Мөхәммәд Садык Иманкулов һәм башка шундый күркәм шәхесләр бар. Алар арасында гарәп теле буенча доктор, мисал Бакый Халидов һәм башкалар. Абдурахман Тахирҗанов та ул шул чорга бәйле кеше була инде. Мәдрәсәдә шулай укыган була. Шундый ул шәхесләрне әзерләгән Нургали Хасанов менә Аллаһка шөкер хәзер таныла. Без шатланабыз шуңа. Бик яхшы. Төркиядән килгән кунагыбызга сорау бирим. Менә сез Рәшит Хамишевның әлеге хезмәтен укыдыгызмы һәм аны ничек бәялисез? Ben Rusça bilmiyorum ama çok faydalandığımı söyleyebilirim. Rusça tercüme ederek Google'dan tercüme etmek suretiyle çok faydalandım. Zaten kitabımda da gerek teşekkürlerimi ettim, gerekse de kaynak olarak çok yararlandığımı orada dipnotlarda gösterdim. Безнең галимебез әйтә, ул рус телен яхшы белми, шуңа күрә бу китапны файдаланудан бераз шик булган, ләкин аның примечанияларда искәртмәләрне ул кулланган һәм үзенең хезмәтендә шулай ук бу китапны бик еш телгә ала. Шуңа күрә бу аның өчен бер чыганак булган. Бу Рашид әфәнденең чыгарган китабы. Özellikle buranın arşivi ve Rusça kitaplar konusunda kendilerinin eserlerinden çok yararlandım. И бик күп күчергән ул төп чыганаклар инде бу аның хезмәтендә теге Нургали бен Хасанның төп әсәрләр күбрәк булган инде чыганаклар. Алар белән кулланган бөтенсен белгән, бөтенсен кулга тоткан и кулланган алар. Аңлашылды. Рәшит әфәнде, аңлашыла ки, бу рус телендә чыккан хезмәтегез әлбәттә инде башка төбәкләрдә безнең шундый улуг улпат шәхесебез, дин галиме булуын белергә тиеш. Менә шулай да сорамый кала алмыйм, татар теленә тәрҗемә итү караламы менә бу китапны? Безнең хыялыбыз инде ул татар телендә чыкса бик әйбәт булыр иде, берәр шундый спонсор килеп чыгып. Булай үзем инде кыска вариантын әзерләгән идем китапның, кыска гына татар телендә 40 битле формада инде танышыр өчен. Бу калын варианты инде шул галимнәр өчен күбрәк теге тирәнрәк өйрәнергә теләүчеләр. Галимнәр өчен һәм шулай ук инде китап кибетләрендә дә табып була. Табып Китап нәшрияты үзе сата, аны хәзер шуңа күрә инде киләчәктә әзерләнүләр дәвам итәчәк. Нургали Хасановның мирасы бай аның һәм бу китап тагын да калын булып, кире бастырылып, шулай халык инде аны шатланып укыр, кулланыр. Чөнки Нургали Хасанов ул бер үрнәк шәхес, аның теге файдалы шәхес, җәмгыять өчен герой кеше, рухи стас, теге бөтен яктан шундый безнең өчен кызыклы, киң кырлы шәхес. Шуңа күрә аны укып бик күп үзең тормышың эчендә файдалар алып була. Теге без кайвакыт авырлыкларга зарланабыз инде, ләкин бу галим шундый югары дәрәҗәгә дә ирешкән, әмма тормышында да күп авырлыклар күргән, шуларны үтә алган, ничек үткән, шулар да бик китапта тәфсирләп бәян ителә. Безнең татар халкы бик бай тарихка, мәдәнияткә ия. Үткәнебезне карасак, менә 1100 елдан артык уже ислам дине белән халкыбыз яши, һәм аның бөтен культурасы да, шундый тарихы да шул дингә бәйле, зур дәүләтләр тоткан һәм зур шундый шәхесләре, геройлары булган халык. Бүгенге көндә дә андый шәхесләрбез күп, шундый үрнәк булырдай җәмгыятьне алга алып баручы, теге яхшы яктан
безгә файда китерүче шундый кешеләребез күп, Аллага шөкер. Шушы тарихыбызны белсәк, тамырларыбызны белсәк, безгә инде алга таба эш итәргә, матуррак тормыш алып барырга, бәхетлерәк булырга безгә җиңелрәк булачак. Һәм бигрәк тә инде рухи мирас, шушы дин, ул безгә көч бирә, идеологик форма безгә инде тагын да алга таба дөресрәк яшәргә булышачак. Шуңа күрә шундый шәхесләр аша динебезне тагын да күбрәк өйрәнергә сәбәп, тотырга сәбәп, тагын да шундый бай мирас белән яшәүгә, киләчәктә матур киләчәккә ирешергә сәбәп дип өметләнәбез, уйлыйбыз. Kendi kültür ve medeniyetin dışında başka kültür ve medeniyet arayışı içerisinde. Tabii Tataristan gençleri de bundan bu konuda farklı değil. Onlara kendi zengin medeniyetlerine dönmelerini, köklerine dönmelerini, başkalarına ihtiyaç duymayacaklarını ifade etmek isterim. Aksi takdirde gelişemeyeceklerini söylemek isterim. Tüm Tatar halkına selam hürmetlerimi sunarım. Татар халкы бик зур мираска ия. Ул аны тирәнтен өйрәнеп әйтә ала шуны һәм бөтен татар халкына ул сәламны җибәрә инде. Бик зур рәхмәт, бүген иртәгезне безлән башлаганыгыз өчен һәм инде Нургали Хәсәнов турында шул кадәр бай мәгълүмат биргәнегез өчен. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.